Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarawçılar, исәнмесез. Салқын қышларға кіріп барғанда, біз ең жылы һәм яқты бәйрәмнәрнең берсен әниләр көнен билгеләп үтәбез. Тормышыбыз бизәге булган әниләребез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Алар турында күпме җырлар, шигырьләр, хикәяләр, романнар иҗат ителгән. Бәйрәм якынашкан көннәрдә без дә Саба дулкыннары телерадио компаниясында «Җырлыйм әнием» турында дип исемләнгән бәйге игълан иткән идек. Бер ай дәвамында сездән әниләр турында җырлы 20дән артык видеоны кабул итеп алдык. Бәйгебездә катнашучыларны бүген студиябызда сәламлыйбыз. Кайберләре белән якыннан танышырбыз һәм аларның чыгышларын күрербез. Без башлыйбыз. Безнең беренче кунагыбыз Балык Бистәсе районыннан килгән Юрий Гордеев. Ул безнең бәйгедә Әнкәй шәйе дип исемләнгән җыр белән катнашып 1774 карау җыйды. Исәнмесез, Юрий Иванович? Исәнмесез, хәерле кичләр. Сез безнең бәйгеләрдә актив катнашасыз һәм инде концертларда да чыгыш ясаганыгыз бар. Әлеге тема сезгә аеруча якын ахрысы. Без менә гаиләдә 5 бала, әти белән әни канат астында үстек. Кызганыч, бүгенге көндә алар икесе дә бакыйлыкка күчтеләр. Менә мин әнием үлгәч инде шушы җырны язарга булдым. Аның сүзләрен таптым интернеттан. Һәм менә шуннан бирле бу җырны без яңгыратабыз. Әлеге җырга ничә ел инде? Менә әни минем 20нче елда үлде. Менә 2 ел хәзер. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер Юрий Ивановичның чыгышын карап үтик. Üstel tuğlu hürmetler, abarıp koymak pişker. Salkın eğlen sıyırmayı, gübüden güne düşken. Özlemek istemli şeyler, bir kayda yok beni bilen. İntemlisi erkek şeyi, yasalğanı sütüler. Özlemek istemli şeyler, bir kayda yok beni bilen. İntemlisi erkek şeyi, yasalğanı sütüler. Mişten çıkan жылы ipi, jilek jimiş kokları. Göz aldımda haman tıra, Ənkəyimin aşıları. Özlemek istenli şeyler, bir kayda yok bil bilen. İnktemli şey yasap birgen, Ənkəy üç kolu bilen. Özlemek istenli şeyler, bir kayda yok bilen. İnktemli şey yasap birgen, Ənkəy üç kolu bilen. Özlemek istemli şeyler, bir kayda yok beni bilen. İnktemlisi Ənkəy şeyi, yasalğanı süt bilen. Özlemek istemli şeyler, bir kayda yok beni bilen. İnktemli şey yasap birgen, Ənkəy üç kolu bilen. İnktemlisi erkek şeyi, yasalğanı süt bilen.
Hürmetli televizor караучылар, тапшыруыбызның чираттагы кунагы Шулпан Фәзилгатова. Аның яннарыңа койтам әнкәй дип исемләнгән җырын 2313 кеше караган. Хәерле кич, Шулпан ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Без инде беләбез, сез безгә башкалабыз Казан шәһәреннән кайттыгыз. Шулай да тумышыгыз белән сез безнең яклардан. Үзегез белән тулырак таныштырып үтегез әле. Әйе, мин тумышым белән Саба районы, безнең шушы Саба районыннан, хәзер инде Теләче районы Улы Мәтәскә авылында туганмын. Һәм бүгенге көндә мин Казан шәһәре 33-нче гимназиядә өстәмә белем педагогы булып эшлим. Татар җыры түгәрәк алып барам. Гаиләгез турында да ишетәсегез килә. Гаиләм, тормыш иптәшем Тәлгать, 2 кызым бар, Гөлназ һәм Гөлнара, алар инде үзләре тормышлы, һәм 3 оныгым бар, 3 малаем бар. Туган якка еш кайтасызмы? Менә сезнең җырыгызның исеме дә бит Яннарыңа кайтам әнкәй дип атала. Туган якка еш кайтыла, Аллага шөкер, исән-сау булганда кайтырга тырышырга кирәк. Кызганычка каршы, әнием дә, әтием дә бүгенге көндә инде безне ташлап киттеләр. Орыннары җимакта булсын. Әлеге җырым әниемнең исән вакытта, әниемне бик сагыну вакытта язылган, үземнең күңелемнән чыккан көйгә язылган җыр иде. Сүзләре Галия Гайнетдинова. Үрнәк әни нинди булырга тиеш? Үрнәк әни, әти, әниләре, балалары, туганнары, дуслары өчен яшәргә тиеш дип уйлыйм. Балаларын яратып, балаларын кеше итеп, тормыш юлына бастырырга тиеш дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, Шулпан ханым. Без сезне ихлас йөрәктән бәйрәм әниләр көне белән котлыйбыз. Балаларыгызның игелеген күреп, матур итеп яшәргә язсын һәм иҗади уңышлар сезгә киләчәктә дә. Хәзер сезнең җырыгызны карап үтик. Җырлый авылыма кайтам, дулкынлана йөрәк ышыгына, ешайганын тоймыйм адымнарыннан, оча ала шулай кышкына, белеп торам әнкәм көтә мине. Бәйли күңел ярасын, өметләрен жуймый күзәтәдер, ишек белән капка арасын, белеп торам әнкәм көтә мине. Бәйли күңел ярасын, өметләрен жуймый күзәтәдер, ишек белән капка арасын. Күргәндер дә бүген төшләрендә, көтеп талдырадыр күзләрен, кайнар чәй өстәленә килеш, кабатлыйдыр дога сүзләрен, белеп торам әнкәм көтә мине. Бәйли
Үйренікем сенің янарыңа, азғағына қайтып кеткенге, қысқа кішітей шушы вақытта да сенен назылар үміт еткенге, біліп тұрамын кем күтә мені, бәйли-бәйли күңел ярасын, үмітләрін жуймый күзәтәді, ишек белән капка арасын, біліп тұрамын кем күтә мені, бәйли-бәйли күңел ярасын, үмітләрін жуймый күзәтәді, ишек белән капка арасын, үмітләрін жуймый күзәтәді, ишек белән капка арасын, ишек белән капка арасын. Қадірлі әниләр, бәйрәмегез сезгә бәхет, сәламәтлек китерсен. Елның һәр бер туган көне әниләр көне булсын. Иң кадерле кешеләребезне ни кадәр хөрмәтләсәк тә аз сыман тоела. Чираттагы катнашучыбыз Язлы Арташ авылыннан Айсинә Гаязова. Хәерле кич, Айсинә, исәнмесез? Исәнмесез. Айсинә, сез үзегез дә яшь әни. Ничек вакыт табып безнең бәйгебездә катнашырга булдыгыз? Мин бу бәйге турында Сабаның Дулкын радиосына ишеттем, һәм инде үземне сынап карарга булдым. Мин җырларга бик яратам, бәләкәйдән үк җырлыйм. Сабаның көллиятендә укыганда да бик күп чараларда катнаша идем. Һәм инде һәрбер әниләрне дә котлап китәсем килә шушындый матур бәйрәм белән. Аларга саулык, сәламәтлек телим, озын гомерле булсыннар, балаларының, оныкларының кадер хөрмәтендә яшәсеннәр, һәм инде бәхетле булсыннар. Бик зур рәхмәт, Айсинә, үзегезне дә чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Рәхмәт. Ә хәзер әйдәгез, Айсинә Гаязова башкаруындагы әниемә җырын карап үтик. Көннәр, айлар, еллар үткән саен сине ныграк уйлыйм әнием. Гомер буе мәрхәмәтле булып, яшәүләре кыенмады юәй. Җир йөзенә кояш булган кебек, син әнием, син бит берегенәм. Яннарымда кебек төшләремә кереп сагнуларга җаным түзгенә. Җир йөзенә кояш булган кебек, син әнием, син бит берегенәм. Яннарымда кебек төшләремә кереп сагнуларга җаным түзгенә. Син бит миңа якты аяз көннәр, ямьле язылар бүләк итүче, ямьле җәйне, аппак карлы кышны, бар дөньямны гүзәл итүче. Җир йөзенә кояш булган кебек, син әнием, син бит берегенәм. Яннарымда кебек төшләремә кереп сагнуларга җаным түзгенә. Җир йөзенә кояш булган кебек, син әнием, син бит берегенәм. Яннарымда кебек төшләремә кереп сагнуларга җаным түзгенә.
Күңеліңні көтәрісім келіп, іздейм сиңа матур сөздерні. Бәхет, шатлық, сүйініш тілеп, қаршылық біз келген көзілеріне. Жер yüzіне құяш болған кебек, сен әнейімсің бит бірігінім. Янларымда көбік түшлеріме кіріп сағнуларға жаным түзгенім. Жер yüzіне құяш болған кебек, сен әнейімсің бит бірігінім. Янларымда көбік түшлеріме кіріп сағнуларға жаным түзгенім. Янларымда көбік түшлеріме кіріп сағнуларға жаным түзгенім. Хөрмәтле телевизор караучылар, без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы кунагыбыз Төбәк авылыннан Гүзәлия Ибатова. Аның видеосы 1935 карау җыйды. Исәнмесез, Гүзәлия апа? Хәерле кичләр. Исәнмесез. Иң элек сезнең үзегезне дә әниләр көне белән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Рәхмәт бик зур. Гүзәлия апа, менә сезнең репертуарда әниләр турында җырлар күпме? Әниләр турында җырларым бар. Запаста да бар дип әйтим инде. Аранжировка ясатасы җырларым бар. Тагын да менә әле уйлап йөрим, яңарак, икенче төрлерәк иттереп язармын дигән уйларым бар. Хыялымда бар шундый җырлар язарга. Һәм инде Гүзәлия апа, нәрсә ул ана бәхете? Сезгә шундый сорауны бирми кала алмыйм. Ана бәхете ул, минемчә, балаңның сау сәламәт тууы, аның яхшы гына итеп үсүе, үз юлын табуы, игелекле бала булуы, минем күзлектән караганда әни бәхете, ана бәхете менә шулай. Бик зур рәхмәт. Хәзер сезнең җырыгызны карап үтик. Тәрәзәмдә яран гөле үсә, истәлеге газиз әниемнең. Авыр сүзенә әйтмәдем микән, белдем микән әним кадерен. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде. Авыр сүзенә әйтсәм кичерәнем, сагындыра нурлы йөзләрең. Тәрәзәдәге яраннарга карасам, искә төшә әйткән сүзләрең. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде. Әниеме бәгырем, кадерле без идең, бик сагынам назлы карашың. Күземне йомсам, гөлләр арасында матур итеп басып торасың. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде. Яраны гөле әниемнең төсе, әниемнән калган истәлек. Сабый чакта бик ярата идем, уенымнан бер дә төшмәде.
ярата үйдің, уйыныңнан бірді түшмәдік. Барады гүлі, әнейімнің тісі, әнейімнен қалған істәнік. Сабый шақта, бек ярата үйдің, уйыныңнан бірді түшмәдік. Сабый шақта, бек ярата үйдің, уйыныңнан бірді түшмәдік. Уйыныңнан бірді түшмәдік. Hürmetli televizor qarawçılar, Jırlıyım Eneyim turunda deb isimlengen tapşırığımızna alğa taba devam edəbiz. Baylar sabasından Leysen Gaysina başqaruundağı Buruşlarım qala şuluyunda jırı 166 like ham 2472 qaraw jidi. Hazır biz Leysenning özü bilen yakından tanışırbız. İsenmisiz Leysen? İsenmisiz, hayırlı işler. Leysen, özügüz turunda söylep ötsegiz idi bizge qoylarda tuğup üstegіз siz. Мен Балташ районы Борнақ ауылында туып өстім. Бүгінгі күнде Собада яшайм, күйеуде бір балам бар. Әнием Илхамия, қойнанам Зүлфира бүгінгі күнде исен саулар. Мен оларға ұзын ғұмыр, сәлемәтлік, яқты келешек тілейм. Һәм шушы жырымны оларға бүләк итәсем килә. Үзегезне дә, сезнең кадерле әниләрегезне дә бәйрәм белән котлыйбыз. Bulmaz idim, oğlum eni oğlum barısın. Sen bitmeyen ömür bule gittin, ömürden de kıymetli barısın. Şu şey yaşında da sinani, min kalmanda dolaşul inedir. Hükmet tırışsam da sinabınlar, borçlarım şu yaşımda da sinani, min komanda dolaşul inedir. Hükmet tırışsam da sinabınlar, borçlarım dolaşul inedir. Sen bulmasan min de bulmaz idim, esin eni şundu sikimdir. Күкмәгенә рәхмәт укысам да, рәхмәтләрем җитмәс шикелле. Шушы яшымда да синани, мин һаман да бала шул инедек. Күпме тырышсам да сиңа булган, бурычларым бала шул инедек. Шираттағы қонағыбыз Байлар сабасынан Илүзә Вәлиева. Илүзә безнең бәйгеләрдә әле беренче тапкыр катнаша. Ул үзе дә 2 бала анасы. Хәерле кич, Илүзә, исәнмесез? Исәнмесез. Илүзә, инде сиңа шундый сорау, беренче тапкыр ничә яшьтә әни булдың? Һәм беренче тапкыр сабыеңны кулларыңа алгач нинди хисләр кичердең?
Иң беренче тапкыр мин әни булдым, 22 яшемдә. Беренче тапкыр әни булган мизгелләрне ул инде бер кайчан да онытып булмыйдыр. Чөнки бу инде никадәр җаваплылык һәм сабыйның тормышы синең кулыңда икәнен инде син шушы мизгелдән аңлый башлыйсың. Һәм инде минем теләк телисем килә һәрбер кызларга да, һәрбер хатын кызга да әни булу бәхете насыйп булсын иде. Балаларыбыз исән-сау булсын иде, үзебез исән-сау булсак иде. Шушы сабыйларның арасыларны кулларга алып сөяргә һәрбер анага да насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, Илүзә, сезнең үзегезне дә әниләр көне белән тәбриклибез һәм сезнең музыкаль бүләкне кадерле әниләребезгә бүләк итеп тапшырабыз. Şilep sıkırap bu yakın
Hürmetli televizor караучылар, тапшыруыбызның махсус кунагы татар эстрадасына үлмәс җырлар бүләк иткән талантлы композиторыбыз, райондашыбыз Рөстәм Зарипов. Хәерле кич, Рөстәм әфәнде, исәнмесез? Вәгаләйкүм әссәлам. Рөстәм абый, ана образы сезнең шәхси тормышыгызда һәм иҗатыгызда нинди роль уйный? Минем өчен әни иң якын кеше. Минем әни әле ул, әни генә түгел, укытучымда. Беренче класста бер класста бер үзем укыдым мин әни укытты. Әни Саҗидә Ракова, Мирза Мөхәммәд Шариф кызы. Урта Сабада туган әни. Димәк, ул сезнең әни генә түгел, беренче укытучы да, шулай бит? Әйе. Нинди белем, нинди тәрбия бирде ул сезгә? Минем әни Юлбатта колхоз парторгы булып ташлады ул. Ул мәктәп мөдире булып ташлады инде. Әнине авылда бик хөрмәт иттеләр, әни ничектер бик позитив кеше инде. Һәрбер кеше турында аның фикереген уңай булды. Менә шул позитивлык яшәргә булыша үземә дә. Гаиләдә ничә бала үстегез? 2 апам бар иде. Ул университетны кызыл диплом белән тәмамлады. Аннары Нижекамскида эшләде, нефтехимия техникумында директор урынбасары булып. Аның улы Айдар Мәскәүдә Мериядә эшли башлаган, менә 43 яшендә китеп барды балакай, эшкарафлы ни белә. Менә шул апам да юк инде хәзер, шул үзем генә калдым дип әйтергә була. Әниегез дә инде? Әни 79 яшендә китеп барды. 97 елны. Әни турында күпме җырлар иҗат иттегез? Иң яратканнары кайсылары? Кемнәр башкара әлеге җырларны? Әни турында күп сөйләп тә булмый, бер җыр яздым. Аны беркем дә башкармый, үзем генә башкарам. Ничек атала әлеге җыр? Яфрак өзелгәндә дип атала. Димәк, әлеге җырны сез бүген телевизор караучыларга бүләк итәсез, шулай бит? Беренче тапкыр яңгырый була инде. Беренче тапкыр, димәк, әлеге җырның премьерасы бүген беренче тапкыр Саба дулкыннары телевидениесында. Кайчакы кем итә якын дуслар, сөйгән ярлар җиде ятларда. Япа-ялгыз Газизәниең килә, сине араларга, якларга. Япа-ялгыз Газизәниең килә, сине араларга, якларга. Уңны сулны белми чапты гомер, юлга алсу гөлләр сипкәннәр. Җиңел икән тормыш көтү илдә, син дип шундый йөрәк типкәндә. Җиңел икән тормыш көтү җирдә, син дип шундый йөрәк типкәндә. Башны аска иеп торам әле, сары яфрак күмә каберен. Яфрак өзелгәндә искәрәбез, Газизәнкәйләренең кадерен. Яфрак өзелгәндә искәрәбез, Газизәнкәйләренең кадерен. Яфрак өзелгәндә искәрәбез, Газизәнкәйләренең кадерен. Әни турында гомер буе туктамыйча сөйләргә, җырларга була. Аналар булганда гына кешелек яши, буыннар алышына бөек шәхесләр туа. Бу минутларда без сүзне тапшыруыбызның көтүп алган кадерле кунагы, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнехановка бирәбез. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кичләр. Рәис Нургалиевич,
күркәм шәхесләрне тәрбияләп үстергән әниләр турында без бөек ана дибез. Иң элек тапшыруыбызда сезнең әниегез Васыйга апа турында сөйләшеп алыйк әле. Аның кадерләй бер юк. Әни булганда, исән сау булганда, син бала. Инде бүтән кешенең үз әнисеннән кадерле әни юктыр дип уйлыйм. Шуның өчен без бәхетле, минем әним шундый булуым. Һәм инде безгә тәрбия бирү. Без эшебез өч төрле булсак та, инде алар әти белән бер төрле караш һәм таләп. Әни дөресен әйтергә кирәк, безнең гаиләдә төп тәрбия белән шөгыльләнүче ул булды. Инде ул дөрестән дә балалар бакчасында да эшләде. Шул ук вакытта өйдә зурлау, кешене зурлау беренчедән инде зур мәсьәлә шул куела иде. Һәм инде кеше нинди генә булмасын, аны зурлау. Шул ук вакытта кем генә килмәсен, кем генә кермәсен, ул ризык белән сыйлау. Инде үзебезне тәрбияләгән вакытта дөресен әйтергә кирәк, әни һәрвакытны безне тәрбияләде эш белән. Безнең өйдә кыз балалар юк иде. Без бөтен эшне, бөтенебез дә бер тигез эшләрен эшләп бардык. Ул инде бу бүленеп бирелгән иде, кем кайчан ничек эшләргә. Дөрестән дә беренчедән син инде бөтен гади эшләрне эшләргә өйрәнгән икән, төп эшләүчеләрнең кадерен беләсең. Тошты үзең тотып эшләгән икән, инде нәрсә икәне аңлашыла, нинди хезмәт икәнен. Шуның өчен төрле әни төрлечә тәрбия бирәдер инде. Мин үземнең әни турында әйтәм. Шуның өчен мин бәхетле, минем әним шундый булуы. Теге кайсы кеше бит инде кемнеңдер әниенә көнләшә итә, минем андый көнләшлек кешене күрмәдем. Шуның өчен без бәхетле ул яктан. Бик зур рәхмәт әниегезгә, чын күңелдән бәхетле картлык телибез. Амин, шулай булсын. Инде ул исән булганда без бала. Дөрес. Һәм инде әниләр көне уңаеннан сезнең тәбрикләү сүзләрегезне дә ишетәсе килә. Дөресен әйтергә кирәк, безнең бу дөнья әнисез беренче тә була алмый. Шуның өчен иң кадерле әниләребез инде гаилә генә түгел, гаилә беренчедән. Инде кем нәрсә булсын, нинди авырлык килсен, без беренчедән әни дип әйтәбез. Аннан соң әле Худайга әйтәбез, Худай сакласын дип. Мин әйтәсем килә, нинди зурлыкта ул. Һәм дөресен дә безне дөньяга китергән әниләр, һәм инде әниләр өчен дә безнең кадерле әйбер юктыр дим. Худай шуның өчен аларга биргәндер шундый матурлыкны, сабырлыкны, һәм инде гурланып яшәргә. Алар белән гурлану. Тормышта да бит инде нинди генә якты чорлар булмасын. Беренчедән әнигә, шул вакытта ни генә авырлык булмасын. Иң беренче борчыбыз әнине. Может, борчымаска кирәктер, шулай булса да без аны борчыбыз. Bütün әниләргә чын күңелдән мин беренчедән әйтәсем килә, бик зур рәхмәт. Икенчедән аларга хуштай сәламәтлек, булганның игелеген күрергә, һәм инде үзләрен балаларының гел яхшы сүзләр генә ишетеп, һәм инде алар белән гурланып яши торган булсыннар. Әнидән кадерле әйбер юк. Әниләр бар икән, дөнья бар дигән сүз. Шуның өчен аларга хуштай сәламәтлек, исәнлек, саулык, тазалык, байлык һәм нинди хыяллары бар тормышка ашсын. Аларның тормышка ашса, безнеке була. Бик зур рәхмәт сезнең тәбрикләү сүзләренә. Без дә чын күңелдән кушылып, барлык әниләрне тагын бер кат бәйрәм белән котлыйбыз. Инде мин әйтәсем килә, бәйрәм бүген генә түгел, көн сайын алар бәйрәм итеп тормыш итә күрсеннәр иде. Алардан кадерле әйбер юк. Кадерле әниләр, сезнең чын күңелдән бәйрәм белән
Sizin bilen gel uğurlanıp yaşarga yazsın. Rahmet sizge bütünüz için. Birgensin seni miğa, al nurun tanrına. Jeygansın sen miğa, bar gölün dağlanım. Birgensin kanatlar, talpınır şağında. Balalık rəhmətin, jırımda şağılar. Kadrler üstürgel, min tilek jimeşen. Uyanır gül bakşan, aslı jil sulaşın. İndi bu jinsemde, min sina sağıyman. Gügelin nazları, üzümden tanıyman. Hürmetli televizor караучылар, Соба Дулкыннары телевидениесында Жырлыйм әнием турында дип исемләнгән тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Безнең бәйгебездә Туктар авылыннан әниле уллы Гөлшат һәм Адель Халимовлар да катнашты. Аларның видеосын 4000-нән артык кеше карады. Гөлшат үзе эшмәкәр, спортчы, үрнәк ана. Ә улы Адель Казан шәһәрендә музыка училищесында белем ала. Гөлшат, без һәр вакыт сиңа карап сокланабыз. Барысына да ничек өлгерәсең син? Мине тормышта шушы ике баланың әни булуы рухландырып яшәтә. Дөрестән дә үз эшемне бик яратам. Спортны яратам. Башка җиргә дә вакыт табырга тырышам. Төп сәбәбе мин тормышта план корып эшләргә тырышам. Атналык планым бар. Шулай ук инде тик утырырга яратмыйм. Төп сәбәбе шулдыр. Гомумән алганда мин тормышны яратам. Әйе, әле синең үзеңнең әниеңнең дә күптән түгел юбилее булып узды, шулай бит. Туктар авылында сез аны бик матур итеп уздырдыгыз. Әниең турында да сөйләп үт әле безгә. Әйе, дөрестән дә әнием Гатифә Туктар авылында яши инде ул безнең төп йортта. Күптән түгел генә ул үзенең 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Аны менә без клубта бик матур чара итеп уздырылды инде авылда. Авыл халкы бик ярата, бик хөрмәт итә үзен. Ул бик сабыр, тыныч инде безнең шундай хезмәт сөючән. Төп йортта менә ул әбиебезне дә, безнең әби 101 яшькә хәтле яшәде. Аны озатты карап. Барлык туганнар аны хөрмәт итеп торалар, яраталар. Бүгенге көндә шушы төп йортка җыелабыз бәйрәм саен. Әнигә бик зур рәхмәт. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Алга таба да шулай матур итеп яшәргә язсын. Саулык, сәламәтлек аңа. Һәм инде сезнең иң матур җырыгызны да әниеңә бүләк итеп тапшырыйк әле. Молодцы.
Хөрмәтле телевизор караучылар, минем чираттагы әңгәмәдәшем Явлаштау авылында яшәүче Гөлия Мансурова. Аның «Үби мәле әнкәй кулларыңны» дип исемләнгән җырын 5000-нан артык кеше караган. Гөлия, сез безнең бәйгедә инде әйткәнемчә иң күп карау һәм лайклар җыйган җырчы. Менә әйтегез әле, камерага җырлау белән сәхнәдә җырлау нәрсәсе белән аерыла? Камерага җырлау бик нык каушата инде ул. Сәхнәдә үзеңне иркенрәк тоясың. Син инде бәләкәйдән сәхнәдә җырлап үскән кеше буларак, камерада каушыйсың. Ни өчен нәкъ менә шушы җырны сайладыгыз? «Үби мәле әнкәй кулларыңны» дип атала ул. Бу җыр минем әниемә багышлап җырладым. Әниегезнең исеме ничек? Әнием Явлаштауда яшәп ята хәзерге вакытта, Зөлфия исемле. Әнием гомер буе сыер саучы булып эшләде, 40 елдан артык беренче урыннардан төшмәде. Бу җырны әниемә багышлап җырладым. Бик зур рәхмәт, Гөлия, һәм дөрестән дә әлеге җыр инде сиңа безнең бәйгебездә зур уңыш алып килде. Син үзең дә 2 бала әнисе шулай бит. Әниләр көне белән котлыйбыз сине, үзеңне, синең әниеңне һәм шулай ук синең сеңлеңне, гомумән инде синең танышларыңны, туганнарыңны барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм әйдәгез, Гөлия башкаруындагы әлеге җырны тыңлап үтик әле. Шушы кулларыңна җылысында тойдым көчене дә. Кулларыңа килеп сәҗдә кылам, рәхмәт әнкәй барысы өчен дә. Үби мәле әнкәй кулларыңнан, яшермәсе зинһар кызыңнан. Синең куллар җитәкләде мине мәшәкатьле тормыш юлыннан. Үби мәле әнкәй
Бүген без Саба Дулкыннары студиясына тормышыбызның иң кадерле, иң якын, иң мөһим кешеләре, әниләребез турында сөйләргә, аларга дан җырларга җыелдык. Хәзер сүзне Әлфия Набиуллинага бирәбез. Сезнең әниегез турында сөйләшеп алыйк әле. Иң беренче әниемне һәм барлык әниләребезне шушы матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Минем әнием Миннебаева Гөлзада Арча районы Курсапшмак авылында дөньяга килгән. Ул бик күп еллар шушы общепит оешмасында өлкән повар булып эшләде. Аның алтын куллары бик тәмле ризыклар әзерләгән. Ул Саба районына бик данлыклы булган инде заманында. Хәзерге вакытта ул лаеклы ялда. Аны әле дә бик сагынып искә алалар. Андый пешекчебез безнең Саба районында бик сирәк дип әйтәләр. Шул хөрмәттән барлык әниләрне һәм үземнең әниемне шушы матур күркәм бәйрәм әниләр көне белән котлыйсым килә. Аларга саулык, сәламәтлек, озын гомер, картлык көннәрендә дә иксез-чиксез бәхетләр теләрим. Һәм әйдәгез, әлеге җырны без сезнең әниегезгә бүләк итеп тапшырыйк әле. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Очар кыштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, Күңелгә емселеп сагына. Şerbez yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşeriz. Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşeriz. Balalarım, gazizlerim diye hamanda kaygırtıp yaşasın. Buluşasın, tırışasın bitsin. Bizning için varsın, eşlisin. Şerbez yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşeriz. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язларын. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Koyaş gibi gelir
балқып тұрсын нұрлы езлері. Әниләр бәйрәме дигән көн бар. Бу көн үзгә, якын күңелгә, жанга җылы хисләр тула, әниләрнең кадерен белергә. Тормышыбыз терәге булып яшәгән, саф күңелле, йомшак телле, нурлы йөзле әниләребез хөрмәтенә Дилбәр Гайнуллина башкаруындагы «Рәхмәт сиңа, әнкәй» дип исемләнгән җырны тыңлап үтәрбез. Тик аңарча Дилбәрнең тәбрикләү сүзләрендә ишетик әле. Хәерле кич, Дилбәр, исәнмесез? Хәерле кич, исәнмесез? Хөрмәтле әниләр, яраткан әнием, барчагызны дагы әниләр көне белән котлыйм. Әниле кеше ул иң бәхетле кеше. Менә шушы бәхеттән Аллаһ беребезне дә аермасын, әниләребез исән сау булсын. Һәм дә инде сау-сәламәт булсыннар. Һәр чак безне шулай сөендереп торсыннар дигән изге теләктә калам. Бик зур рәхмәт, Дилбәр. Сезнең үзегезне дә чын күңелдән бәйрәм белән. Рәхмәт. Ана назы җирдә ул мәңгелек. Мәңгелек җыр, бишек җырлары. Без узасы юлда маяк булып, гомер буе балкып торадыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең «Җырлыйм әнием» турында дип исемләнгән тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Безнең бәйгедә катнашып, ләкин студиябызга килә алмаган кешеләргә дә рәхмәт сүзләрен ирештерәбез. Югары Ыслан районыннан Сәрия Ефимова, Арча районыннан Гөлниса Нуриева, Гөлгенә Хабибрахманова, Алмаз Файзрахманов, Сабадан Хәлил Габдракипов, Рисәнә Манихова, Илхамия һәм Лилия Нәҗметдиновалар, Алиса Шамилова, Мәликә Гайсина, Рифат Сафиннарга рәхмәт сүзләрен ирештерәбез. Тапшыруыбыз соңында Күкмара районы Ядегәр авылы кызы Айсинә Файзрахманованың «Әниемә» җырын тыңларбыз. Һәр кемгә әниле, назлы,
ямле тормышлар телибез. Бәйрәм белән! Yumuşak iskenciler, haber